сугыш кисеп алды. Тәмле төшле сабый йокылары йокланмыйча калды. Өскә башка юньле кием күрми үтте балачаклар җилдереп. Үзәкләргә үтте ачлыклары, үстек ипекәйгә тилмереп. Яшьлекнең дә хыялый матур чагын күрер күрмәс калдык. Аяклардан сугыш чабатасын сугыш беткәч салдык. Ә әниләр көнен төнгә ялгап, сабан сөрде, печән чаптылар. Ачлы-туклы чаналарга җигелеп, ат тарталмаганны тарттылар. Ишеткәнең бармы, хатыннарның сыер җигеп сабан сөргәнен, үзе җигелеп тырма тырмаганын күрсәтмәсен алар күргәнне. Кышкы бураннардан бәләкәй чана белән утын ташып якты миченә. Ә язларын яшел үләннәрдән аш пешереп, балаларын сыйлый киченә. Ачлык тырнагыннан котыла алмыйча, дөнья куйды күпме балалар. Кайдан көч алды икән егылмаска ачы кайгылардан аналар. Икмәк телеменә тилмереп үлгән чакта газиз баласы кабер казырга да көч-хәл таба мәрхүм сабыйларның анасы. Ә иртәгә сугыштан үлде дигән хәбәр алсалар да, бәлки ялгыштыр дип көттеләр. Бер кайтмаса әле бер кайтыр дип, озак еллар юл төшләре күреп, газизләрен сагынып көттеләр. Җиңү көнен якынайтыр өчен баласының авызыннан өзеп, озакысын бирде фронтка. Ирен хыянәтсез көтә белде, гомере буе ялгыз торып та. Сугыш вакытында балаларның канлы яшьләре, әни әбиләрнең Авыр язмышлары, әти-абыйларның коелган каннары, кыелган җаннары бүген илебезнең барлык почмакларында мәңгелек ут булып яналар. Онытмагыз шуны, балалар, онытмаек шуны, туганнар. Эй, Ходаем, илем капкасын беркайчан да сугыш дигән афәт какмасын. Газиз балаларны ятимлектән, газиз аналарны ялгызлыктан, әти-абыйларны кан коюдан бер Ходаем үзе сакласын. Бер Ходаем үзе сакласын. Амин, амин, амин.